Алар ишраштылар ялгыш, шулай булганdır буласы. Ул ашыкты урамганын каядыр барысы. Чыкмый баштан ойлар, иптәшләрдән сораштырды, кисәттеләр бер кыз сиңа хулиганны. Алар ишраштылар ялгыш, шулай булганdır буласы. Ул ашыкты урамганын каядыр барысы. Чыкмый баштан ойлар, иптәшләрдән сораштырды, кисәттеләр бер кыз сиңа хулиганны. Ышанмаңа, ул алдалый. Бүрене күпме ашатсан да урманга карый. Ялештирмәкче иде кулга урам кишеген. Белмим булмас, алар икенче бар тик җен. Бутамаса акылларны һәм малайлар сыныр. Ташларлар урамнарны, кызларны сайларлар үзләрнең юллары. Бу малай андый түгел, кызыканлы, өмет бирә бугай. Соңыннан югала, иштән аңлый сагынганы теге кыз бала. Ничек әйтсен соң, дус аңлатып кара. Аның бит син генә түгел, бу районда синең ышанасы килми, әйе дустым ышанма. Кеше сөйләр инде өйдә посып утырсанда. Күрәсең килә, иртәрәк килергә тырыш. Ярар диеп карар, тик аның бүген җылыш. Шалтыратты соңыннан киң матур күлмәгеңне. Хәзер киләм, күрсән иде сөйгәнне. Ул бик матур иде аның көне. Бик күп көлештеләр, кыз кабат сөйде. Әллә кая бармадылар машинада гына. Тавышны катыра качып ятып янарында. Тик ләкин шалтырада айфон ул чыгып сөйләште. Кыз җайлап җырны кысып барсын ишетте. Күз яшьләре акты, кайчан инде туктарсын. Һаман барырга димәгән монсын да бармасын. Кызның башта гаилә кыруы, син нәрсә уйлыйсың? Җитәр инде җиһар булганчасын. Тыңла мине диде, миндә телим шул бәбәләр зур гаиләдә. Янымда йөгереп йөрсеннәр, бер вакыт мине дә чакырып алсалар. Бүген җылы шапсый урамдагы малайлар. Без чыгып китербез төргем яшакларны искә алып. Алла сакласын, кемдер калса җирдә ятып. Син нишләрсең, балалар калса ятим? Мин битем бер яшьтә калдым, җайлы түгел әйтим. Нәрсәгә соң сиңа урам эндәштең үтенеп? Юкка йөриме егетләр урамда кан түгеп. Үсеп киләсең лекәшләр һәм кечкенәне кәштә. Курыкмыйча йөрсеннәр, үсеннәр рәхәттә. Син каргыдың, сукаладың битләргә. Сайла диеп киттең, оттың ишәкне бикләргә. Күп әйберләр эшләнде, егет бирмәс артка. Тагын акча эзли башлар ай ахырына. Вакыт үтте, теге кыз иде кияүдә. Элек сугышып биргән чыккан бер егеткә. Һәм кайтып барганда ялгыш күрде теге машинасын. Тик ләкин ул түгел рульдә иде абыйсы. Алар ишраштылар ялгыш, шулай булгандыр буласы. Ул ашыкты урамганын каядыр барысы. Чыкмый баштан ойлар, иптәшләрдән сораштырды, кисәттеләр бер кыз сиңа хулиганны. Алар ишраштылар ялгыш, шулай булгандыр буласы. Ул ашыкты урамганын каядыр барасы. Чыкмый баштан ойлар, иптәшләрдән сораштырды. Ул малай юк диде урамзатка хулиганны.